Гуманитар ярдәм белән йөк машинасы Мариупольга китте. Китаплар, канцелярия товарлары, туклану, киемнәр буларның барысында бергә Казан Федераль университеты һәм Яшь гвардия яшьләр хәрәкәте җиде. Теманың дәвамы киләсе язмада. Жылы свитерлер, оек башлар, кирәкле аяк киемнәре барысында Владислав Тарасов капчыкларга жайлы итеп тутырган. Булар барысы да хәрбиләр өчен, Мариупольдә яшәүчеләр, бигрәк тә университетта укучылар өчен зур ярдәм булыр. Җыелган ярдәмне Владислав үзе үк Мариупольгә илтеп бирергә җыена. Как сам студент прекрасно понимаю, что сейчас в трудную минуту... Мин үзем дә студент буларак бик яхшы аңлыйм. Аларга авыр. Һәм бу ярдәм аларга кирәк. Тормыш гел үзгәреп тора, туктап тормый. Алга барырга, дусларча ярдәм кулы сузарга кирәк. Әлеге җыелган әйберләр Казан Федераль университеты, Лениногорск шәһәре һәм гомумән барлык студентлардан китаплар, канцелярия товарлары, кәгазь, карандаш, ручкалар, рус телендә укыр өчен тәрҗемә сүзлекләр. Бүгенге көндә инде Казан Федераль университеты җыйган һәм инде безнең муниципаль районнарыбыз җыйган бу гуманитар ярдәмне без Мариуполь шәһәренә, андагы мәктәпләргә, андагы Мариупольдагы дәүләт университетына һәм безнең хәрбиләребезгә шушы инде гуманитар ярдәмне илтеп тапшырырга планлаштырабыз. Барлыгы 2,5 тонна кирәк яраклар кәгазь тартмаларга, капчыкларга тутырылган. С введением частичной мобилизации. Элешчә мобилизация кертелгәч, әлбәттә, һәрберсенә дә ярдәм кулы сузабыз, бигрәк тә хәрбиләргә, җылы киемнәр белән. Товарлар тиелгән машина юлга чыкты. Мариупольгә озакламыйча барып та җитәр. Фәннур Хәсәнов, Диана Дасаева, Илдар Галәүетдинов, Татарстан яңалыклары.